Xeyirli kеш, hürmetli televizor qarawçılar. Sizni Sabahlı Günleri televideniyasının Jumğa gün çıgarılışын qararga şaqırabız. Bugün iqtibarıgızga yangiliklar bilen atna informatsion programmasi. Studiyada Gülnaz Gataulina. Qısqaça qoy bir temalar turunda. İminlik sağında turuşçular 10 noyabrda özlerinin hüneri beyramlarini belgilab ötdi. Rayonda mögözlü eretirliklerini şiplaştırу başlandı. 90 yıllık yubileyin belgilewçi Sabatanları gazetasi öz prizlarini şiratdagi kurash beygesini ötkärdi hem eng küçlülerini barlады. 10 noyabr Rossiyada Ішкі эшләр органнары хезмәткәрләре көне иде. Халык куркынычсызлыгын, тыныч, рәхәт яшәешен тәэмин итүдә нәкъ менә Ішкі эшләр органнары хезмәткәрләре иң мөһим урыннарның берсен тота. Җәмгыятьтәге тынычлык беренче чиратта аларның эшчәнлеге белән бәйле. Бәйрәм көнендә район Ішкі эшләр бүлеге хезмәткәрләрен Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов та тәбрикләде. Җыелыштан әзерләнгән сюжетка күз салыйк. Үз эшен намус белән башкаручы Батыр Ират һәм хатын-кызларны котларга Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, Саба район суды рәисе Дамир Сабиров, прокурор ярдәмчесе Рәшит Ахунов, Саба таңнары газетының баш мөхәррире Рөстәм Исмәгыйлев килгән иде. Һәрберсе үз котлавында полиция хезмәтенең мөһимлеген ассызыклады. Şunun için indi gelecekte de prezidentlerimizle anlaşıp maturitip şarkıyasın. Tümeri beylerimiz olayından cemaat imindeki temin ediyor. Üzerine layıklı işleyen ketken veteranlarımıza, ihtiramımızda hem rahmetimizi bildirim. Şu ay üzerinden bölükün pahalı hizmetkarlarına, katalı hizmetlerinde oluşlatılıp zor rahmetimi bildirim. Barızga da böylelerinden nıkıl selametlik, sabırlık, kumut küterinkilige her kimge iminlik hem bakıtlı kalalım. Россия Ішкі эшләр министрлыгының Саба районы буенча бүлек начальнигы полиция полковниги Васил Исмәгыйлевның доклады тыңланганнан соң бүләкләү тантанасы башланып китте. Россия Ішкі эшләр министрлыгының беренче дәрәҗәдәге хезмәттәге уңышлары өчен медале полиция майоры Юхиди бүлеге җитәкчесе Марат Гаязов һәм полиция капитаны Илнар Нигъмәтҗановка тапшырылды. Икенче дәрәҗәдәге медальгә полиция подполковниги Фәрид Гатауллин, майор Айнур Гафиятуллин, Алина Романова, полиция старшинасы Алмаз Муллахматов, майор Айнур Шарафиев, капитан Фәнил Хабибуллин лайык булды. 3нче дәрәҗәдәге медаль өлкән сержант Илназ Муталаповка тапшырылды. Полиция отличнигы күкрәк билгесенә Ленар Аубакиров ия булды. Татарстан Республикасы Ішкі эшләр министрлыгында озак еллар хезмәт куйганы, яшь буын хезмәткәрләрен тәрбияләүдә зур өлеш керткән өчен Россия Ішкі эшләр министрлыгының Россия полициясына 300 ел истәлекле медале юстиция подполковниги Илсия Нигъмәтҗановага тапшырылды. 76 елдан 98 елга хәтле шушы Саба Ішкі эшләр бүлегендә эшләдем. Ул вакытта шулай аталадыр инде. Үземнең хезмәт чорында мин тикшерү эшләре буенча начальник вазифаларын башкардым. Һәм аннан соң 22 ел эшләгәннән соң инде лаеклы ялга подполковник дәрәҗәсендә киттем. Мин шушы форсаттан файдаланып, bütün отдел сотрудникларын, хезмәткәрләрен зур бәйрәмнәре белән котлыйсым килә. Аларның авыр хезмәтләрендә зур уңышлар телисем килә һәм шул вакытта һәрберсенә сәламәтлек, җан тынычлыгы, эшләрендә зур уңышлар телим. Киләчәктә дә алар белән бергә-бер кулга-кул тотынышып эшләргә язсын. Мин пенсиягә киткәннән соң адвокат хезмәтен башкарам. Бүген көндә дә эшләп торам. Билгеле хезмәтем буенча мин тикшерү органнарына каршырак хезмәт күрсәтүче кеше инде. Но шулай булса да һәрбер эштә үзенең уңай яклары, тискәре яклары бар. Шушы эшкә органнар хезмәткәре белән бәйле хезмәт алып барам дип әйтим инде. Полициянең өлкән лейтенанты Наил Галиевка полиция капитаны званиясе бирелде. Полиция майоры Марат Гатин Татарстан Республикасы Ішкі эшләр министрлыгының мактаулы хезмәткәре дигән истәлекле күкрәк билгесенә лаек булды. Россия полициясына 300 ел истәлекле юбилей медале подполковник Булат Сабиров һәм прапорщик Ленар Маликовка, Татарстан Республикасы Ішкі эшләр министрлыгында уңышлы хезмәте өчен күкрәк билгесе өлкән лейтенант
Илдар Нагимов, Газинур Нурмиев, өлкән сержант Фәнис Гыйләҗетдиновка тапшырылды. Хакимият башлыгы Рәис Миннеханов Саба муниципаль районының мактау грамотасын подполковник Данил Фәттаховка, рәхмәт хатын полиция майоры Руслан Закировка тапшырды. Ішкі эшләр бүлегендә хезмәтемне 2001 елдан башладым. Ул вакытта участок вәкаләтлесе вазифаларын башкардым. Бу өлкәдә 10 ел хезмәт куйдым. Аннан соң административный практикада инспектор булып эшләдем. Бүгенге көндә шушы бүлектә тыл хезмәтен җитәклим. Мен 2009 елда полицияга эшкә кирдем. Мин үземнең эшемә инспектор по вооружению булып эшли башладым. Аннан соң оперуполномоченный по экономическим преступлениям эшләдем. Хәзер инде уголовный розыскта эшлим 2015 елдан бирле. Үземнең эшемә бик яратып башкарам. Алар ялда, бәйрәм көннәрендә дә хезмәттә, җәмәгать эшләрендә катнашалар, спортта, төрле конкурсларда да сынатмыйлар. Шушы биеклекне югалтмый, намус белән эшләргә дигән максат белән яшиләр. 2021 елның 1 сентябреннән Россиядәге барлык мөгезле эретерлек үзенә генә хас уникаль номеры белән бердәм идентификация системасына кертелергә, ягъни паспортлы булырга тиеш дигән федераль закон гамәлгә керергә тиеш. Киләчәктә умырталарны, кошларны һәм башка терлекне дә чиплаштыру ниятләнә. 13 октябрьдә Саба районында яңа туган бозауларны чиплаштыру башланды. Пилот проекты беренчеләрдән булып җаваплылыгы шикләнгән Курсабаш, Шытсу җәмгыятьләрендә старт алды. Эшнең барышы хакында безнең хәбәрчеләр махсус сюжет әзерләде. Чиплаштыру авыл хуҗалыгы өчен көн кадагындагы мәсьәлә. Без булган Курсабаш хуҗалыгында 30, Шытсуда 32 яңа туган бозауга алка такканнар. Шуннан электрон паспортлары да ясалып куя. Бу системаны өйрәнү өчен хуҗалыкның мал табибы Алмаз Гыймадиев телефонына Рек Агро кушымтасын урнаштырган. Безнең телефонга приложение куелган, поиск животных. Без шул приложениегә керәбез. Моның өчен интернет кирәк. Интернет приложениедә сельхозживотныйга басабыз. Һәм анда QR-кодка әкрен бозауның колагына китерәбез. Анда паспорт животный чыга, һәм шунда язылган. Бу безнең бозау Курсабашка бозау инде, Савинский район, Республика Татарстан, крупный рогатый скот, аның породасы галштинизированная, мать черно-пестрая. Бозау чолышкери һәм бер яшькә хәтле зурлыкта бозау инде бу. Аннан соң аның монда ветеринарный карта дигән була. Анда без вакцинациялар ясагач инде участковый врачлар шундай кертеп баралар. Кем нинди вакцинация ясалган, аның датасын, кем ясаганын һәм шулай ук монда исследованиелар керә инде. Бозау үскәч инде, например, тана булгач, нетел булгач, аның канын аласың. Анда тоже язылып барыла битенесе. Хәзергә моментта монда бер нәрсә юк, чөнки без бу бозауга бер нәрсә эшләмәдек. Электрон бирка ныктыра. Аның берсе визуаль, уникаль номер белән, икенчесе QR-код белән электрон тамга. Берсе югалса, язуы бозылса, икенчесенә карап ясатып була. Комплектның берсе 117 сум. Аларны электру өчен кулланыла торган биркач дигән җайланманың бәясе 1000 сумнан башлана. Безнең менә хәзерге вакытта инде яңа төрле метод керде. Колакларны яңа төрле чиплар белән куябыз. Элек биркалар бит, хәзер менә чип. Ул чиплар без башладык инде 13 октябрь көнне. Беренче бозауга куйдык. Һәм менә бүгенге көнгә шуны дәвам иттек. Хәзерге вакытта безнең 29 бозауга тона бозауларга куелган инде чиплар. Пока үгезләргә дә куймыйбыз. Дальнейшем аларга да куясы дип әйттеләр инде. Элек бит инде биркалар куя идек. Аннан соң ул биркаларга, таналарга без бер телне куяйык. Бер төрле номер инде, анда языла иде аның туган көне, айы, елы языла инде. Айда туган порядковый номер языла бозауның. Ә үгезләргә без просто номер гына сугайык бердән башлап, һәм калаган яңадан кисәйек тә әле. Обычно бозауларның, үгез бозауларның биркалары югала, шуңа күрә аларны соң табып булмый. Һәм шул калак киселгәннән без шуннан соң аларны эзләп таба идек, нидә номерда икәнен. Элекке вакытта карый инде, хәзерге чиплар мен җайлырак дип уйлыйм инде. Чөнки аларны бер ягында бирка, икенче ягында чип тора. Әгәр биркасы чип калса дагы чип калмый инде. Узагракка бара. Әгәр чип калса, аны яңадан заказать итеп була. Шул номер буенча безгә чип калса,
чип кайтаралар, биркесе төшеп калса, бирке кайтаралар. Чип куелган терлек шалынып, ите сатуга чыгарылгач, аның хакында бөтен мәгълүмат та сатып алучыга билгеле булачак. Бузау кайда туган, нинди авырулары булган, кайда шалынган, бер нәрсәне дә яшереп калып булмый. Бу да проектның өстенлекле ягы ди район ветеринария берләшмәсе җитәкчесе Зөлфәт Ганиев. Кешеләр сатып аласы булса, үй сатасы булса, шуның битендә әйтеп киткәнчә уң як куагында бирке куюга, сол як куагына чип куюга дигәндәй. Шуны телефон аша һәрбер кеше приложениесен скачать итеп, һәрбер малны сканировать итеп, QR кодыннан укып, күпме сөт биргәнен әйтеп киткәнчә, туганнан әтисе кем, әнисе кем, туганнан алып үскәнчегә, сатканчыга хәтлек дигәндәй, куяда булса убайга җибәргәндә бөтен әйберен кабул алып кешеләр. Эш билгеле бер системага салынган. Иң элек теркәү ведомостена штрих-код кагазе ябыштырыла, мөгезле эре терлек дигән җиренә тамга куела. Җенесе күрсәтелә, туган көне тукымы кертелә. Гадәттә кушамат шәхси хуҗалыкларда гына очрый. Шуңа күрә зур фермалар турында сүз барганда, алар ведомостта кушамат 2 дигән баганага терлекнең уникаль номерының соңгы 5 санын язалар. Бу система шуның белән дә үзенчәлекле. Уникаль номер башка төбәкләрдә кабатлана алмый. Ветеринария хезмәте өчен дә ул шул яктан Номер бер тапкыр һәм гомергә бирелә. Терлек үлсә дә, аның номеры бүтән башка терлеккә тагылмый. Бу эш башланганнан бирле Курсабар җәмгыятендә чиплаштырылган бозауларның саны бергә кимәгән. Үлгән очракта озакка сузмый район ветеринария берләшмәсенә хәбәр итеп, бозауны компьютердагы базадан төшерергә кирәк. Киләчәктә тамгалардан баш тартса, хуҗалыкның ит тә, сөт тә сата алмау ихтималы бар. Закон кергәч, уникаль номерсыз QR-кодсыз терлекне каядыр башка җиргә күчерергә яки сатарга да ярамаячак. Белгечләр 3 ел эчендә барлык терлекне идентификацияләүне максат итеп куя. Өлкән буын вәкилләре безнең зур горурлыгыбыз. Алар иңнәрендә районыбызның шал тарихы, саллы бүгенгесе. 90-95 яшын каршылаучы әби-бабайларыбызны ил җитәкчелегендә хөрмәтли. Россия президенты Владимир Путин кулы белән язылган котлау открыткалары районыбыз хуҗасы исеменнән истәлек бүләкләре тапшыру гадәте берничә ел дәвамында бара инде. Кичә Тимершык авылындагы мөр кичерүче София Канафиевага да 90 яшь тулды. Юбилейда безнең иҗат төркеме дә катнашты. Тимершык авылындагы мөр кичерүче Миңсәрия һәм Рафис Канафиевлар йортында бүген зур бәйрәм. Гаилә башлыгының әнисе София әбинең туган көне. Иң якыннар, туганнар, кодагый-кодачалар җыелып, мул табын корып, Коръән ашына әзерләнәләр. 90 яшьлек зур юбилейны шулай билгеләргә булганнар. Бәйрәм иясе матур киенеп кунакларны көтә. Аның хәзер менә шулай әзер табыннар артына гына утырып, котлаулар кабул итәр чоры. Еллар үзенекен итә, яшь тә сиздерә. Заманында җитезлеге белән ут уйнаткан, не кушсалар шуны эшләгән, кая куйсалар шунда җир җимерткән София әби хәзер инде табын артында йөгерүчеләрне күзәтеп, яшь чагын, егәрле чагын сагынып утыра. Җирлек башлыгы Айдар Хаҗиевка да аның язмышы яхшы таныш. Күрше әбисен котларга бик шатланып килгән. Синең бүген зур бәйрәм. 90 яшьлек юбилең. Сине чын күңелдән шушы юбилең белән котларга рөхсәт ит. Иң беренче үзебезнең район главасы Рәис Нургалиевич исеменнән һәм үзебезнең җитәкчеләребез исеменнән. Бүгенге көндә оныксыкларны сөйп, матур гына шушы түгәрәк семинарда гомер кичерәсең, шушындый бәхетле катлыкта алга таба да дөньялар тыныч булсын. Саулык, сәламәтлек белән матур итеп яшәргә язсын. Бәйрәм белән сине. Сәламәтлек, саулык һәр барча кешегә кирәк. Җирлек башлыгы юбилярга Рәсәй президентының котлау открыткасын район башлыгы Рәис Миннеханов исеменнән җылы юрган, чәчкәләр тапшырды. Безнең җирлектә бүгенге көндә 90 яшьтән узган 15 ветеран бар. Әбиләребез, бабайларыбыз. Без алар белән горурланабыз. Безнең инде районга килгәндә бүгенге көндәге мәгълүматлар буенча барлыгы 68. Менә шуның Тимершык авыл җирлегенә 15 туры килүе бу чынлап торып тагын зур мәртәбә. Безнең инде шушы әбиләребез, бабайларыбыз үзләренең уллары, кызлары, киленнәре белән, оныклары белән хөрмәтле яшьләр дигән сүз. Бүгенге көндә София әби Тимершык авылында үзенең малай Рафис абый һәм килене Мисәрия апа тәрбиясендә шулай инде оныклары, оныкчыклары белән матур итеп яшиләр. Аларга саулык, сәламәтлек, киләчәктә дәген шушы үзләренең
матур гаиләләрендә онукларын сөеп, алга табадагын яшәргә язсын. Тагында бер кунак Тимешек урта мәктәбе директоры Илфат Галимов. София апа лаеклы ялга шушы коллективтан китә. 1976 елдан башлап пенсиягә туктаганчы ашханәдә пешекче булып эшләп, укучыларны үзенең тәмле сыйлары белән сыйлый. Юбилярның тормыш юлын язып сөйләсәң, аның ак битләрендә, язу каралары белән чуарланган урыннары да шактый булган. Тумышы белән Тимешек авылы кызы ул. Яшьли үзен авыр хезмәткә багышлый. Сугыш елларында укуын ташлап, өлкәннәр белән бергә кырда урагын урган, урманын кискән. Илдә тынычлык урнашкач, бәхет эзләп Свердлау якларына киткән. Білген кішілер арқаға неге сұрайкаға барып кірдім енді. Грузчик болып күні түндеп таш ташып неден карьердан таш ташып жүрдік көп не. Қазір оннан неше ел ішләгештір неге шықтым. Тағы хаман түзу ішләйден сызырағын. 8 ел шет ят жерләрдә бил бөккәннән соң София апа Тимешекта турып калган сөйгәне Әхмәдулладан кайтырга чакырган хәбәр ала. Һәм ул әлбәттә кайта. Гаилә корып, матур гына яши башлыйлар. Бер ул үстерәләр. Әхмәдулласы белән бергәләп, колхоз эшеннән башлары чыкмый. Әйбәт яшадык инде, эшләп тордым. Шулай итеп эшләп торгач, минем хәзер авыр килде. Теләсә каян битуннар күтәргәннеке дә булгандыр инде. Бәбәйгә узмадым бит. Bir buldu da şunda onda bargaç bir yıl tolganda yıl tolubuzganda bulgan indi yıl tolubuzgaç. Bir bala üstürdüm. Şul bir bala bile yaşadık. Şundan kadar bile Allah'a şükür. Şul bir bala bir malaydan kadar 6 balamız var. Onugumuz. Бүгенгесеннән бик канәгать булып, менә шулай өйнең түрендә балкып утыра ул хәзер. Улы килене тәрбиясендә бәхетле картлыгын каршылый. Әхмәдулласын моннан 12 ел элек мәңгелеккә озата. Бердән-бер баласы Рафис янәшәсендә ул үзенә ныклы тыл булдыра. Нигә саулык сәламәтлек безнең белән тагында озак яшәргә сау сәламәт булсын инде. Минем шул теләгем. Менә әни янәшәсендә үзегезне әлдә балайтып хис итеп яшисезме? Рәхәтме менә әни белән яшәү? Рәхәт, конечно, әни белән яшәү рәхәт инде. Бергә яшәргә язсын инде. Менә нинди тәрбия бирделәр алар сезгә әти белән әни? Кешене сүзен тыңларга, тәртипле булырга. Шул бөтенләй шул инде. Бердән-бер бала булгач, иркә булып үсмәдегезме? Әни малай булып. Булгандыр янсыдан. Иркәлеге дә булгандыр. Авырлыгы да булгандыр, бер генә бала булгач. Иптәшләр булмагач, җайсызрак булды инде бу. Әни бик иркәләнмәгәндер дигән. Әбисе бар яклар. Әбисе генә бик иркәләгәндер. Әйбәт. Ярый, сәнең саулык сәламәтлек әни. Шул минем теләгем. Рәхмәт балакай. И балакайлар. Oğlar balağa şu kadar yürekler bile eşit nitten niyette nitep dilep kırarsın. Nidini bu salada balağa bir dağın rencitirgan tügüllerse bulsa da. Kişinin nidi yalgışlık vakıtı da bulmaz. Bu yurtta kilin kaynana düşüncesi yok. Үзара дуслык, татулык, һәр вакыт-төякне дә киңәшләшеп эшләү килер көннәрен менә шулай якты итә. Минсәрия апа үз үрнәген хәзер уллары Ринат белән Ришатның тормыш юлдашлары Ландыш белән Гүзәл киленнәренә төшендерә. Бик әйбәт яшәдек, кайнанам әйбәт булды, үз кызы шикелле күрде. Кызым да син, киленем дә син диде. Бер мәртәбәдә әйткәләшмәдек. 39 ел бергә яшибез. Балаларны үстереште. Эшләрне бергә эшләдек. София апа искиткеч сабыр җанлы, юкка барга бетерешмәүчән, көчле характерлы. Шуңа да аны барсы да яраталар, үз итәләр. Кодагые Гөлҗихан белән дә аралары бик матур. София кодагыем бик әйбәт кеше булды. Алланың биргәненә шөкер. Мин исан сау яшәсеннәр. Дигән бер сүзен ишеткәнем булмады. Дигән бер сүзе булмады аның. Алланың биргәненә шөкер. Ничә еллар минем
балам белән яшиләр алар. Алланың биргәнен шөкер, рәхмәт яусын, игелек күрсеннәр, исән сау яшәсеннәр. Ярабби, ярабби, ярабби Ходаем. Бүгенге туган көннең шушы мул табынын құручылар Миңсәрия апаның бер туганнары. Дания, Зәнфирә, Миңсылу һәр вакыт бу йортта көтелгән кадерле кунаклар. Кодагый әбиләре турында бик матур хәтер-хатирәләре, истәлекләре бар. Теләкләре дә бик изгеләрдән. Бүген София кодагыйбызга менә 90 яшь. Без аны матур итеп билгеләп үтәргә җыйналдык. Бик теләп, бик риза булып, бик шатланып, аның 90 яшенә килдек. София кодагыйбыз белән чиксез горурланабыз. Үзебезнең зур рәхмәтләребезне әйтәбез без килә яшәгән дәврдә. Бик акыллы кеше булды, бик сабыр. Менә безне дә шуңа өйрәтте ул. Теге өйдәгесен тышка чыгармагыз, тыштагысын өйгә алып кермәгез дип безгә дә шуны үгез насихатлар бирде. Бик матур яшәделәр, соклангыч. Мен алар авылда берничә генә шушы яшькә хәтле өлкәннәр белән яшәүчеләр. Мәктәп мәгариф системасында безнең балаларга ашханәдә эшләде. Өендә дә шул эшне башкарды. Бик тәмле аның ризыклары. Мин әле эшли башлагач та иң беренче хезмәт юлымны клубта башладым. Элек бит артистлар гел киләдер авылларга, аларга квартира кирәге, аларга мунча кирәге, аларга сөт өсте катык кирәге. Менә артистлар килә дигәч, инде без квартирантлар, квартира хуҗалары эзлидерик. Иң беренче менә ул вакытта минем өчен София апайы, мин аларга менә дирим. Чөнки анда чисталык, кем кирсә дә ризыгы да бар. Безнең кодабыз да ялт итеп торадыр, бик ачык кешене бик яраттылар алар. Керәдерим бер вакытта да каршы сүз әйтмидер. Яра Дания балакаем, икене кертәсеңме, өчнеме дип, мин шуннан нинди шатлыклар белән чыгып киткәнме. Менә бүгендән итеп утырам менә. Рәхмәт кодагый барсы өчен. Кодагыебыз син өчен күңелдән шушы олы юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Барлык туганнар исеменнән, балалар исеменнән, оныклар исеменнән, алар да бик күп сәламнәр әйттеләр. Туган көнең белән котладылар барысы да. Сиңа бәрәкәтле озын гомер телибез. Ходай Тәгалә биргән гомереңне матур, җылы, якты иләрдә рәхәтләнеп, киленең Мисәрия, малаең Рафис белән, оныкларың белән матур итеп яшәргә язсын сиңа. Без инде аны бик хөрмәт итәбез. Ул үзе дә безне бик яратып, кадашаларым дип кенә торды. Менә күрешергә керәсең, күрешергә кергәч, ул безнең кулны җибәрмичә җылы итеп күрешеп, хәлләр белешеп тора. Ondan soň indi мәктәптә без аның белән бергә эшләдек. Аның тәмле ризыкларын бик күп ашадык без. Ул вакытта интернатта эшләде ул. Интернатта 5 авыл балалары Тимершык урта мәктәбендә укыдылар ул вакытта. Ondan soň indi Мишән авылыннан килеп интернатта тордылар кызлар, егетләр. Менә минем классым укучылары дагы шушында яшәделәр. Алар София кодагыйдан бик канәгать иде. Тәмле ризыкларыннан канәгать иде. Йомшак теленнән, ул балакайларым, кодашакайларым дип кенә дәшә. Менә шушы ягымлы йөзе белән, тәмле теле белән бөтен кешегә дәген бер нинди авыр сүз әйтмичә шулай дип яшәде ул. Ondan soң без аңа рәхмәтле. Безнең Мисәриябез үзе дә бик сабыр булды инде ул. Бик чиста булды, тырыш булды. Шушы бер баладан менә хәзерге вакытта 2 киленнәре бар, 2 малайлары бар, 2 оныклары бар, 6 оныклары бар. Шуны хәтле матур яшиләр. Ondan соң кодагый тагын башка бик күп кешеләр булдыра алмаган эшләрне дә эшләде ул килененә. Мамык шәлләр бәйләп бирде ул аңа Мисәриягә. Балаларына җылы җиннаскилар бәйләде, бияләйләр бәйләде. Кичкенә вакытта 2 малайны мунча кертте ул. Һәм менә килененә хөрмәт белән карап яшәде ул гомер буе. Минем киленкәем дип. Кода мәрхүмгә дә дуга булып барып ирешсен. Ул дагын кайдан кайтса дагын минем киленемнән дә әйбәт килен юк дип безнең Мисәриянең күңелен күтәрде. Менә бу яңа иләрендә дәген Коданың бик күп хезмәте кирде. Барсы дагын аңа дуга булып барып ирешсен иде. Ondan соң инде ул безнең хезмәтебезне дә күрә белде, радиодан сөйләдек, телевизордан сөйләсәк, газетларда чыксак, менә синең балаларыңның әйберләре чыккан дип безне шулай итеп куандырып торды ул. Без аны гомумән яратып яшәдек. Гел шулай әйбәт яшәсеннәр, бәрәкәтле озын гомер булсын. Шушы матур иләрендә, мул табыннарда озын узак яшә кодагый. Сиңа чын күңелдән рәхмәт. Ondan соң али яңадан бер сүзне әйтмичә калырга кирәк түгел инде.
Иң кирәк вакытларда без акча сорап керәдик Кудагыйга. Ярар дидер дә биреп чыгарадыр. Шуннан кош тоткан шикелле без сөенеп чыгып китәриек. Менә ул яклар өчендә сиңа Кудагый бик зур итеп рәхмәт. Иң кирәк вакытта син безгә ярдәм иттең. Рәхмәт сиңа. Туган көннәрең, юбилейларың белән. Кудагый әби, сине чын күңелдән юбилең белән котлыйм. 90 яшь әле ул чик түгел. 100 яшьләреңә дә каршыларга язсын Алла бирсә. Шулай инең түрендә матур итеп, ак әби булып, саулык сәламәтлек белән киленнәреңнең, малайларыңның, оныкларыңның, оныкчыкларыңның игелеген күреп, матур итеп гомер итәргә язсын Алла бирсә. Синең үткән юлыңа борылып карасаң, менә бөтенесе дә әйтеп киттеләр инде, искиткеч матур, кабатлап тормыйм. Алар бөтенесе дә алтын хәрефләр белән китапка языла торган сүзләр. Хәзерге вакытта да инең түрендә 5 вакыт намазыңны калдырмыйча, бер вакытта да уразаларыңны тотмыйча калганың юк. Уразаны каршы алып, аны затап барып, менә шулай итеп матур итеп гомереңне кичерәсең. Шулай әле алдагы көннәрдә дә бергә матур итеп яшәргә язсын. Яшәү дигәннән София әбинең озын гомерлек сире аның эчке дөньясының чиста булуында. Ул бер кайчан бер кемгә авыр сүз әйтми, күңеле кемгә дә ачык, үч тә сакламый, үпкәләүне дә белми. Әгәр дә аргына яшим дисә, булган канагать булып бетен ниеңә, кешенең юк бар сүзен ниеңә ишегә алмыйса, әйбәт кенә яшәсә, аның сүзен дәшмәсен, андый кеше күп бит инде. Бик шөкрана кылам Аллага шөкер. Бик әйбәт булдым, картларны әйбәт карадым. Рәхмәтләрем бик күп әйттеләр, шуларның рәхмәтендә иемә алам, Рахман Алланың рәхмәте күп. Бер кешегә авыр сүз әйтергә тырышмадым. Әйтмешли, ашап килгәндә җылап куясың да, яше белә түгелә ул дип соңынтын әйткәләп тә йөрдем инде. Шулай итеп яшәдем, Аллага шөкер. Яшәү девизы итеп алырлык сүзләр сөйли юбилярыбыз. Камил акыл, зирәк, гыйлем иясе. Аның хәтер сандыгында барысы да үз урыны белән саклана. Ул аны белән текләп, менә шулай якыннарына өләшә. Өлкәннәрдә гыйлем, тәҗрибәнең иң лаеклы үрнәге София әби Канафиева. Районыбызга 90 ел. Район күләмендә нәшер ителүче җирле матбугат чарасы Саба таңнары да быел 9 дистәлек юбилеен билгели. Һәр өйдә көтеп алынучы газетаның матур традициясе бар. Ел саен редакция районыбызның иң көчле көрәшчеләрен барлый. Көрәш бәйгесе исә татарлыгыбызны чагылдыручы милли спорт төре. 6 ноябрьдә Саба таңнары газетасы үз призларына традицион милли көрәш ярышларын үткәрде. Тантаналы шартларда чараны Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов ачып җибәрде. Ул килгән һәр спортчыга рәхмәт белдереп, алда көтелгән бил алышуда зур җиңүләр теләде. Саба таңнары газетасы баш мөхәррире Рөстәм Исмәгыйлев та елда үтүче бу көрәштә актив булган спортчыларга рәхмәтен ирештерде. Быел газетаның 90 еллыгы уңаеннан яңа күчмә кубокта булдырылган. Алдагысы исә узган елгы бәйгедә җиңүче командага гомерлеккә калдырылган. Бу көнне 7 команда составында шәһәр һәм авыл җирлекләреннән 80-нән артык көрәшче келәмгә чыкты. Алар 60 килограммнан алып 130 һәм оннан да югары үлчәү категорияләрендә үзара көч сынашты. Иң яхшы район көрәшчеләрен Сабантуй мәйданнарында һәм менә бу Саба таңнары газетасы призларына узучы ярышларда гына күрергә була. Саба таңнары газетасының халык арасында абруе зур һәм аның призларына үтүче бәйге дә гаять дәрәҗәле санала. Чөнки нәкъ менә шундый ярышларда иң көчлеләр сынала һәм ачыклана. 60 елга якын газета призларына оештырылучы бәйге бик күп көрәшчеләрне тәрбияләгән. Шулар арасыннан шактый республика күләмендә дә үз урынын тапкан. Көрәшчеләрнең дә кәефләре яхшы, әзерлекләре көчле. Инде кайберләре беренче әйләнештә үк кыска вакыт эчендә чиста җиңү белән көндәшләрен алырга өлгерде. Район газетасы күчмә кубогына үтүче ярышның максаты да халык арасында милли көрәшне популярлаштыру. Нәтиҗәләргә килгәндә, шәхси беренчелектә җиңүчеләр һәр үлчәү категориясендә билгеләнде. Пьедесталга күтәрелгән һәр призер медаль, грамота һәм истәлекле бүләкләргә ия булды. Төп приз күчмә кубок Саба көрәшчеләренә насыйп булды. Икенче урынга югары Семетау җирлеге һәм өченчегә Саба аграр көллияте көрәшчеләре күтәрелде. 130 килограмм авырлыкта җиңүне Сабадан Радик Сафин, 130-дан югары үлчәүдә югары Семеттән Рәис Закиров яулады.
4-8 ноябрь көннәрендә Собада бадминтон буенча Соба Open дигән исем астында бөтен Россия ярышлары үтте. Зур дәрәҗәдәге спорт ярышларын Соба Арена спорт мәктәбе кабул итте. 4-6 ноябрь көннәрендә 13, 15, 17 һәм 19 яшькә кадәрге юниорлар медаль өчен көч сынашты. Башкортстан, Чабаксар республикаларыннан, Кострома, Новосибирск, Омск, Самара, Свердловск, Саратов, Ульяновск өлкәләреннән, шулай ук Татарстаннан 200дән артык спортчы килгән иде. Соба Open бадминтон буенча бөтен Россия рейтинг турниры, Гран-при сериясының бөтен Россия этабы һәм Россия кубогы 2021 этабы буларак үткәрелде. Призлы урыннарны Татарстан районнары Мәскәү, Воронеж, Саратов, Башкортстан, Пермь өлкәләре спортчылары яулады. Җиңүчеләрне Татарстан Республикасының бадминтон федерациясе вице-президенты Павел Фомин, Соба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов тәбрикләде. Сез Соба адлыклары телевидениесында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Борчыган сораулар, проблемалар булса, алар турында Соба адлыклары телевидениесенә мөрәҗәгать итә аласыз. Одна информацион программасында аларны бергәләп хәл итәргә тырышырбыз. Белешмәләр өчен телефон номерларын сез хәзер экраннарда күрәсез. Әгәр дә одна информацион тапшыруын карамый калгансыз икән, социаль челтәрдәге битләребездә карау мөмкин. Хәзер исә эфирыбызны реклама дәвам итә, ә мин сезне җырлы бүләк студиясында көтеп калам.